Хайырлы имен жымға кешлері насып етсін Құдай. Эфирда Саба Дулқынары телевидениесі һәм Отна информацион программасы. Студияда Гүлназғата Олена һәм бүгінгі шығарылышта. Бұл сағада яңа оқу йылы. Бүгін районыбыз оқытушыларының традицион август кеңешмәсе болды. Оқытушы ұстаз Шәмәрдән лицей оқытушысы Гүлсира Мулласалихова дәрәҗәле бүләк иясе. Жәйге китапханәгә йомғақ ясалды һәм балалар өчен зур бәйрәм оештырылды. Саба муниципаль районы бинасының актлар залында район оешма предприятиеләре җитәкчеләре катнашында зур җыелыш булып узды. Җыелышка 2 көн тәртибе кертелгән иде. Мәсьәләләрне карауга күчкәнче Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов, Саба районы буенча ведомстводан тыш сак бүлеге җитәкчесе Айдар Галиевка 55 яшь тулуы һәм узак еллар нәтиҗәле хезмәте өчен район башлыгының рәхмәт хатын тапшырды. Татарстан Республикасы Саба муниципаль районының 2023 елның 2 кварталында социаль-иктисади үсеше рейтингысы турында башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Бахманов бәян итте. Ул район оешмалары һәм предприятиеләренең эшен махсус слайдлар ярдәмендә күзалларга булышты. 2 квартал нәтиҗәләре әллә ни зур мактанырлык түгел. Әмма докладчы әлеге мәсьәләләрне алдагы айларда уңай якка үзгәртеп булачагы хакында ышандырды. 2 көн тәртибе буенча сүзне районның халыкны эш белән тәэмин итү һәм мәшгульлек оешмасы җитәкчесе Ленар Шайдуллин алды. Районда исәптә торучы эшсезләр исемлеген кыскарту буенча нинди чаралар күрелүе хакында сөйләде. Район башлыгы исә бу мәсьәләне ныклы контрольдә тотарга кирәклеген ассызыклады. 1 сентябрь білім көне дә якынлаша. Укучылар да, укытучылар да бердәй яңа уку елына әзерләнә. Узган уку елына нәтиҗәләр ясау, килеп туган проблемаларны билгеләү һәм яңа 2023-24 уку елына бурычлар кую өчен мәгариф хезмәткәрләре бүген август киңәшмәсенә җыелды. Мәгариф хезмәткәрләренең традицион август киңәшмәсе район мәдәният йортында узды. Аның эшендә муниципаль район хакимияте башлыгы Рәис Нургали улы Миннаханов, Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министры урынбасары, Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министрлыгының мәгариф өлкәсендә күзәтчелек һәм контроль департаменты җитәкчесе Рәмис Габдрәис улы Мөҗипов, профессор тарих фәннәре докторы Иделбуе федераль университетының педагогика һәм психология институты директоры Айдар Миннемансур улы Калимуллин катнашты. Киңәшмәне район хакимияте башлыгының социаль мәсьәләләре буенча урынбасары Марат Рәшит улы Кәримов алып барды. Чарада шулай ук мәктәп директорлары, укытучылар, тәрбиячеләр, авыл җирлекләре башлыклары, җитәкчеләр бар иде. Киңәшмә алдыннан кунаклар һәм районыбыз педагоглары мәдәният йорты каршында оештырылган бай күргәзмә белән таныштылар. Пленар өлеш Россия Федерациясе мәгариф министры Сергей Кравцовның видео котлауыннан башланып китте. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Илфат Шакиров районда мәгарифнең торышы һәм үткән уку елы нәтиҗәләре белән таныштырды. Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры урынбасары, Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгының мәгариф өлкәсендә күзәтчелек һәм контроль департаменты җитәкчесе Рәмис Мөҗипов Саба мөгаллимнәре эшчәнлегенә уңай бәя бирде һәм алга таба да уңышлар теләде. Республика күләмендә Саба районында гадәттәгечә югары урыннарны ала, югары дәрәҗәләргә җитә, күрсәткечләре бөтенесен үти. Шуңа күрә инде мин бүген килеп, бөтен укытучыларга, педагог активларга җитәкчелеккә инде рәхмәтне белдерәсем килә. Узган елның нәтиҗәләре турында сөйләшәчәкбез һәм инде киләчәк елга максатларны куябыз. Максатлар буенча инде безнең үзгәрешләр дә бар. Киләчәк уку елына ансы инде 21 тәрбиягә багышлаган. Безнең быел инде өстәмә өндә ясарга кирәк була тәрбиягә. Беренче инде көмеш медальләр, безнең хәзерге вакытта әйбәт 5кә укыган балалар алтын медаль алалар иде, аттестатта бөтенсе 5ләр булганда, быелдан инде көмеш медальләр керә. Аның өчен инде бала бөтен фәннәрне 5тән буларга тиеш һәм инде рөхсәт ителә 2-4ле. Менә бу яңалык. Икенчеләрдән инде хәзерге вакытта балаларны
эш кушу турындагы яңа канун эшенә керде. Балаларның мәктәптә тәртибен сакларга, классларда тәртипне сакларга, чисталык турында, укытучыларга булышырга, чубуттарга, агачлар утыртырга мәктәп территориясында элек әтиәниләрнең рөхсәте кирәге, хәзер ул программага керде, канунга керде. Хәзер әтиәнинең рөхсәте кирәк түгел, шуңа күрә менә мондый үзгәреш безнең мәгариф канунына керде. Һәм инде республика күләмендә безнең яңадан кабат яңа укытучыларга грант килде. Ул инде 3 ел дәвамында 10 мең сум өстәмә хезмәт хакына акча өстәле. Хәзерге вакытта тагында әйтеп китәсе килә, 2020 елда безнең вузларда педагогик факультетта укый торган студентларга рөхсәт ителде мәктәптә эшләргә, кем соңгы курста укый, әйбәт укый, аларга рөхсәт ителде мәктәпкә эшкә керергә уку торган вакытта. Быелдан инде шундый мөмкинлек киләтә укый торган студентларга да рөхсәт ителде. Без шуңа күрә көтеп калабыз. Безнең яңа студентлар, укытучылар, әйбәт укый торган студентларыбыз мәктәпкә килеп эшне башлаячаклар. Безнең республикада шуңа күрә 6 педагогик киләт эшли. Хәзерге вакытта инде бөтен мәктәпләргә алар белән элемтәгә кирип, үз студентларны кире мәктәпләргә кайтарып эшли башларга була. 16 август көнне мөгаллимнәр Татарстан Республикасы рәисе катнашында үткән республика киңәшмәсендә катнашты. Онда Шәмәрдән Үсеш лицейының татар теле һәм әдәбияты укытучысы Гөлсирә Мулла Салихова Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен медале белән бүләкләнде. Алдагы материалда әлеге укытучы турында тулырак сөйләрбез. Гөлназ Вахитова хәбәре. Аның өчен мәктәпкә илткән юл иң бәхетлесе. 31 ел эшләү дәверендә ул укытучы һөнәренең серенә тирәнтен төшенгән педагог. Мин эшкә килгән елларда төрле кыенлыклар да бар иде. Мәктәптә җылылык җитми, татар теле, әдәбияты дәресләре дә җитешми. Ләкин коллективта тырыш, алны-ялны белмичә эшләүче укытучылар миңа һәрвакыт ярдәм кулы суздылар. Тәҗрибә белән бергә белем килә. Коллегалары Гөлсирә Госмановна бар белгәнен яшь буынга да эшкерсез тапшыра ди. Но я знаю уже почти 24 года. Знаю ее как человека опытного, профессионала, мастера своего дела. Это человек, который отдается всей душой делу воспитания и делу обучения детей. Ежегодно в ее копилке победители республиканских и международных олимпиад. Быел гына да аның укучылары татар теле һәм әдәбияты буенча 9 республика, 3 халыкара олимпиаданың җиңүчеләре була. Фәнни-гамәли конференцияләрдә, төрле бәйгеләрдә дә призлы урыннар яулыйлар. Сәләтле һәм фәнне авыр үзләштерүче балалар белән аерым программалар төзеп эшли. Человек, который ни дня не стоит на месте. Во всех профессиональных конкурсах учитель принимает участие. Она многократный победитель республиканских грантов. Это учитель-эксперт, учитель-мастер, учитель-наставник. Она дважды победитель ПНПО, то есть приоритетного национального проекта образования. И в этом году она стала победителем гранта, который был учрежден для учителей, подготовивших победителей и призеров Международной олимпиады по татарскому родному языку. Учитель сделал очень много для развития родного языка в республике, поэтому недаром ее заслуги были замечены и отмечены на самом высоком уровне. Укучылар өчен дәреслек программа, укытучылар өчен методик ярдәмлекләр булдыруда да педагогның зур хезмәте нәтиҗәсе бар. Ул дәреслекләр белән Татарстанда гына түгел, Россиянең татарлар яши торган башка төбәкләрендә дә укыталар. Мәгариф өлкәсендә дә көннән-көн яңалыклар туып тора. Татар теле әдәбияты буенча программалар үзгәрә, дәреслекләр төзелә. 2014 елда минем үземә дә рус телле укучылар өчен әдәбият фәненнән укыту методик комплекты төзергә туры килде. Бу комплектка безнең 2 кисәктәге дәреслек, укытучылар өчен методик әсбаб, эш дәфтәре, CD-дисклар, программалар керә. Әлбәттә, дәреслекләрне төзү җиңел эш түгел, бик күп эзләнергә, бик күп йокысыз төннәр үткәрергә туры килде. Ләкин алар безнең барысы да уңышлы чыкты. Россия Фәннәр академиясында безнең бу дәреслекләрне, программаларны яхшы дип таптылар һәм инде алар белән бүгенге көндә безнең мәктәпләрдә укыйлар. Россиянең татарлар яши торган төбәкләрендә
бу дәреслектәр белән укыталар. Дәреслектәр әлбәттә җитми. Шул сәбәпле 2017 елда Мәгариф вакыт нәшрияты безнең дәреслекләрне яңадан бастырды. Дәреслекләр төзү тирән белем, сабырлык таләп итә. Гөлсира Госмановна аны үзенең шәхси вакытында яза. Фәнни җитәкчеләре Казан Федераль университеты доценты Әлфия Мытыйгуллина һәм филология фәннәре кандидаты Рамил Ханнанов. Яңа дәреслекләрне төзүнең үзенчәлекләре шунда, монда инде төрле мәктәпләрдән алдынгы югары категориялы укытучылар җәлеп ителде. Алар Казан дәүләт университеты доцентлары белән бергәләп укытучылар дәреслек төзүдә булыштылар. Һәм инде мин 7нче сыйныфлар өчен дәреслек төзүдә катнаштым. Шулай ук 9нчы сыйныфлар өчен укыту методик комплектының укытучылар өчен методик әсбабын язуда катнаштым. Тумышы белән Орча районының Бүрәле авылы кызы якташы Мөхәммәд Мәхдиевнең иҗатын үз итә. Ул аның остазы, әтисенең төркемдәше дә әле. Бу лицейда Гөлсира Мулла Салихова җитәкчелегендә язучының музее эшләп килә. Мөхәммәд Мәхдиев исемендәге әдәби музей 2005 елда легендар шәхесебез Хәмзин Шәүкәт Әнвәр улы һәм татар теле укытучылары инициативасы белән ачылды. Мәхдиев безнең мәктәптә 1987 елда очрашуда булган һәм Шәмәрдән мәктәбен Мәскәү, Ленинград университетларына тиңләгән. Әлбәттә инде музей өчен материал җыю эше бик озакка сузылды дип әйтик. Аның турында мәгълүматлар, очрашулар һәрдаим булып торды. Иң кадерле экспонатлар язучының гаиләсе бүләк иткән кул язмалары, каләме һәм әнисенең китаплары. Мөгаллимә даими эзләнүләр юлында. Балтач, Орча үзебезнең район буйлап даими экспедицияләр оештырып тора. Ул һәр вакыт эзләнүдә, халыкка белем, яңа мәгълүматлар ирештерү өстендә эшли. Мәгариф министрлыгы тарафыннан бирелгән мактау грамоталары, грантларда катнашып, 2011-2014 еллар аралыгында иң яхшы укытучы, 2016-2017 елларда эксперт, 2018 елда остаз номинацияләрендә җиңүе үзенең хезмәт җимеше. 2016 һәм 2022 елда ул Россиянең иң яхшы укытучысы исемлегенә кереп грант ала. Соңгы алган медале дә лаеклы рәвештә бирелә. Татар халкыбызның тарихын, аның гореф-гадәтләрен өйрәнү, туган телебезгә мәхәббәт тәрбияләү ул безнең төп бурычыбыз. Менә шушы юнәлештә эшләп килүче безнең мактауга лаеклы, зур ихтирамга лаеклы кешебез, ул безнең Гөлсира Госмановна. Гөлсира Госмановна бар яктан да талантлы кеше, алдына максат куйса, ул аны җиренә җиткерәчәк. Дөрестән дә Гөлсира Госмановна һәм аның укыткан укучылары район күләмендә генә түгел, республика күләмендә бик күп төрле бәйгеләрдә катнашып, гел призлы алдынгы урыннар ала киләләр. Без алар белән чын күңелдән горурланабыз, шатланабыз алар өчен. Киләчәктә инде Гөлсира Госмановна аларның укучыларына ныклы сәламәтлек, зурдан-зур уңышлар, оптимизм телибез. Гел шулай сөендереп, гел алдынгы максатларга, яңа максатларга ирешәләр дип көтәбез. Татар халкының киләчәге белем, мәдәният дәрәҗәсе һәм хәзерге буынны дөрес тәрбияләүдән тора. Мондый укытучы остазлар булганда, аның киләчәге дәвамлы булачак. Яхшы укытучы булу өчен иң беренче чиратта үз эшеңне яратырга кирәк. Балаларга шәхес итеп карарга кирәк. Бала күңеле ак кагаз, анда язылганнарны бетереп булмый. Һәм инде бала күңеленең бик нечкә икәнен, аның тиз яралануын онытмаска кирәк. Үз эшеңне яратып эшләгәндә генә зур уңышларга ирешеп була. Җәй балаларның иң күңелле ял чоры, аны файдалы итеп үткәрү икеләтә кызыклы. Соңгы елларда районыбыз балалар китапханәсе белгечләре китап укырга яратучы балалар өчен кызыклы проектлар, чаралар тәкъдим итәләр һәм аларда балалар бик теләп катнашалар. Инде каникул ахыры алар өчен матур бәйрәм белән истә калачак. Җәй буе эшләгән җәйге китапханә проекты кичә үз эшенә йомгак ясады. Актив булган укучыларын ямьле Саба яр буенда тантаналы шартларда тәбрикләде.
2020 елда старт алган җәйге китапханә үз чиратында әдәби алан интеллектуаль проектын алга куя һәм балаларга белемнәрен барлау, камилләштерү максатыннан биремнәр тәкъдим итә. Белем туплау беренче чиратта рухи яктан байлык бирә. Шуңа күрә китапханә белән дус булган балалар анда актив катнаша. Проект исә районның һәр авыл китапханәсен кулачлый. Бүген инде бәйгедә үзләрен сынаучылар саны 500-гә җиткән. Ямлы җәй, китаплы җәй дигән исем астындагы зур бәйрәм менә шул укучыларны берләштерде. Алар өчен районыбызның билгеле язучылары белән мастер-класслар, иҗади остаханәләр оештырылды. Сез үскәч кем генә булсагыз да, иң беренче кешенең кирәк язу осталыгы булдырырга кирәк. Сез мәктәптә җөмлә төзергә өйрәнегез. Менә журналистика ул шуңа өйрәтә торган фән. Үзенең иҗаты белән республикабызда гына түгел, аннан читтә дә күпләрнең мәхәббәтен яулаган язучы, 14 китап авторы, 37 ел стажы булган журналист, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстан журналистлар берлеге әгъзасы Гөлсинә Галимуллина бу чара балаларны тәрбияләүгә юнәлеш бирүдә милли әдәбиятны үстерү, телебезне саклау буенча бик кирәкле дип билгеләп үтте. Һәрбер һөнәрдә кирәк грамотно итеп яза белү. Китапханәче булсаң да, прокурор булсаң да, тикшерүче булсаң да, кем генә булсаң да. Шуңа күрә минем балаларга менә бу әдәби остаханәләрдә ашаларга язу осталыкларын тикшереп, аларга үзем сүземне җиткерәсем килә. Чөнки минем менә шундый бер вакыйга бик хәтердә калды. Республиканың генераль прокуроры булып эшләгән Кафил Әмиров безне Дәүләт Советына укуга җыйганнар иде. Ул шунда шундый җөмлә әйтте. Мин 2 ел юридик факультетка керергә җыендым. Әмма керә алмадым. Шушы керә алмаган 2 елда редакциядә эшләдем. Һәм мин Аллаһка шундый рәхмәт укыйм. Менә редакциядә эшләвем белән мин дөрес итеп язарга өйрәндем диде. Шаян җиләкне әйдәгез хор белән укып карыйбыз, яме? Мин 2 елын әйтәм, сез кабатлыйсыз, яме? Җиләк пешкән урманда. Җиләк пешкән урманда. Җыям әле барамда. Җыям әле барамда. Кояш күзен ачканчы, җиләк ялып качканчы, Менә бу иҗади остаханәдә байлар сабасында яшәп иҗат итүче шагыйрә, күп кенә җырлар авторы, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы Илмира Гыймаева балалар күңелендә шигырьгә мәхәббәт уяту серләрен ачты. Иҗатка тәүге юнәлеш күрсәтте һәм балалар өчен әле быел гына нәшер ителгән китабы белән таныштырды. Мин башта балаларга шигырь язуның серләренә өйрәттем. Габдулла Тукайның туган тел шигырен мисал итеп китердем, Шәүкәт Галиевның шигырьләрен мисал итеп китердем. Кайсы юллары ничек туры килергә икәнен аңлаттым. Һәм инде менә үземнең яңа гына чыккан шушы Шаян җиләк китабымнан, шигырьләремнән шигырьнең 4 еллык шигырьнең сүзләрен бута бирдем дә, алар аннан шундый матур итеп үзләре шигырь яза алдылар. Бик кызыксындылар, бик яратып сорауларын бирделәр. Аннан соң менә укучыларның яңадан бер яраткан шигырьләре, мин инде очрашуларга барганда да үтим әлеге шигырьне, алар минем белән хор белән шигырь укыйлар. Мин шигырьнең мәсәлән 2 юлын укыйм, алар аны хор белән кабатлый. Менә мондый Булай эшләү инде укучыларның күңеленә барып җитәргә шигырь белән тагын да зур ярдәм итә. Менә шуннан да балаларда иҗадилык сизеләме? Иҗадилык сизелә. Менә берничә малай, мин аларны сорап калмадым. Берничә укучы шул арада тотып алып, мин инде сүземә әйтеп бетергәнчә шигырь итеп язып куйдылар. Шагыйрьлектә үзләрен сынап караучы укучылар белән дә таныштык. Яратам мин кояшны, аның җылы нурларын, таратам мин шул җылының сезгә якын дусларым. Мин яратам Фәнисә Рулина, Габдулла Тукайны, Муса Җәлилне. Үзеңнең менә беренче тапкыр гына язып каравың шигырьне, әллә инде язып караганың бар идеме? Беренче тапкыр. Беренче тапкыр. Сиңа ошады, шулаймы? Әйе. Тагын бер мастер-класс бу бәйрәмдә китап кыстыргыч ясау буенча булды. Анда балалар төрле бизәкләр ярдәмендә һәм билгеле шәхесләрнең канатлы гыйбарәләрен ябыштырып үзләренә истәлекле бүләк ясадылар. Бәйрәмгә ям өстә балалар яратып укый торган Сабантуй һәм Салават күпере журналлары хезмәткәрләре үзләренең иҗат җимешләрен тәкъдим итте. Иң күңеллесе Салаватиклар чыгышы булды.
Бәйрәм тантаналы шартларда ачылып, сәхнә түреннән балаларга җитәкчеләрнең, язучы апаларының да җылы сүзләре яңгырады. Менә бүген шушы майданда күпме гыйлемле, укымышлы, укырга теләге булган балалар җыелган. Зур рәхмәт сезгә укыганыгыз өчен. Укыгыз, өйрәнегез, менә бу укуларыгыз сезгә гомер буе Алла бирсә кирәк булыр. Бу зур җәйге фестиваль. Менә бүгенге көндә без милли әдәбиятны үстерү, телебезне саклау өчен менә шушындый чаралар ашагына ирешеп була. Шуңа күрә безнең Саба районы мәдәният җитәкчеләре Рөстәм Фиделишкә һәм китапхана директоры Ләйсән Рәкиповнага алга таба да менә шушындый зур потенциалда эшләүләрендә аларга зур уңышлар телим. Татарча җырлыйк, татарча биек, татарча сөйлик, татарча көлик, татарча оралашык. Яшәсен безнең туган телебез, яшәсен татар теле, яшәсен татар китабы. Абый апаларыннан хәйр фатиха алган, җәйге китапхана проектында актив катнашкан китап укучы балалар бер-бер артлы сәхнәгә күтәрелде. Истәлекле фотога төште, рәхмәт хаты һәм бүләк алды. Безнең инде җәй дәвамында китапхана безнең ишекләре ачылып, һәр вакыт ачык торды балалар өчен дип әйтәсем килә. Чөнки биредә балалар өчен төрле проектлар эшләде. Алардан тыш, бияның инде менә берсесе җәйге китапхана. Шушы проектта безнең балалар бик актив катнаштылар. Әлеге проектны Саба үзәкләштерелгән китапханәсе ВКонтакте шелтәрендә оештырып җибәрде. Анда инде алар үзләренең биремнәрен бирәләр һәм безнең балалар шушы дәфтәрләрдә әлеге биремнәрне үтәп баралар. Аннан тыш инде безнең шулай ук төрле мәдәни чаралар, әдәби чаралар, аннан балалар сабан туйлары бик матур үтте. Китапханәбездә генә түгел, китапханәдән тыш табигатьтә дә төрле чаралар үткәрәбез. Һәм балалар инде шушы чараларга бик теләп һәм шатланып йөриләр. Әлеге бәйрәмдә республика проекты булган укучының мәдәни көндәлеге дигән бәйгедә катнашып җиңүчеләрне дә тәбрикләделәр. Иләбәр авылында яшәүче Сабитовлар гаиләсенең кызлары Алия белән Зилия дә үз яшьләрендә 1-2 урыннарны яулаганнар. Алар диплом алдылар һәм китап укырга яратулары белән дә уртаклаштылар. Нинди китаплар укыдың бу җәйдә? Кемнәрне күбрәк укырга яратасың? Мин Гөлсинә Галимуллинаның китапларын. Каты зәңгәр барысында мәллә? Каты зәңгәр шартыткан балалардан соң икенчесе башладым. Шартыткан балалар баса да шуның белән бетә безнең. Журналлар ала ул имем. Журналлардагы бөтен биремнәрне эшләргә ярата. Без гаиләбез белән Иләбәр китапханәсенә йөрергә бик яратабыз. Әбиебез дә йөри, бергәләп йөрибез, анда китапларны белән танышып, укып барырга яратабыз. Телебезне, мәдәниятебезне, әдәбиятебезне саклау һәм үстерүгә китапханәчеләрнең керткән өлешләре бәяләп бетергесез. Алар балаларның үз аңын үстерү, милләтебезне саклауда юл ярып баручылар. Сәхнә түренә үзләрен дә чакырып, рәхмәт хатлары тапшырдылар. Һәм чын мәгънәсендә алар бу олы сүзгә лаеклы. Мәгърифәтле бала ил таянышы. Балалар шушы туры юлдан белемле һәм тәрбияле булып барсыннар иде. Ә күңелле балачак бәйрәме исә Казан шәһәреннән килгән җырлы биюле төркем Салаватикларның чыгышлары белән дәвам итте. Елмай, көнне башлар шулай, елмай үз сүзеңә, әйтәсе сүзеңә. Тәрәзәдән кергән, өйне нурга төргән, һәр чак изге көнгә, сәлам биргән гөлгә. Республикабызда татар телендә сөйләүче радиостанцияләр арасында пляж волейболы уеннары традициягә керде. Быел радиостанция коллективлары 23 августта Мамадышта очрашты. Узган чаршамбыда Мамадыш шәһәрендә татар телендә сөйләүче радиостанциялар арасында пляж волейболы ярышлары булып узды. Ул быел 9-нчы тапкыр үткәрелде. Уенның төп кагыйдәләре буенча кайсы команда җиңү яулый, алдагы елда шул як кунакларны кабул итә. Узган ел Нукрат дулкыннары телерадио компаниясе җиңү яулаган иде.
Ныкрат елгасы буенда табигатьнең гүзәл почмагында мамадышлылар килгән кунакларны бик җылы каршы алдылар. Бу ярышлар татар телендә сөйләүче радио станциялар арасындагы дуслыкны ныгыту, бер аралашу, фикер алышу максатыннан оештырыла. Волейбол уены ул командалар арасын тагын да якынайта. Ярыш булгач, әлбәттә, җиңүчеләре дә була. Быел беренче урынны Россия 24, Татарстан телерадио тапшырулар каналы алды. Нәкъ менә алар 2нче елга командаларны Казан шәһәрендә кабул итәчәк. 19-20 август көннәрендә Сабаның Аргамак картодромында Rotex Max 2023 сериясы буенча Россия Автомобиль Федерациясы кубогына ярышлар булып узды. Ярышларда катнашучыларны иң элек җыр белән тәбрикләделәр. Тантаналы өлештә Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов районга килгән спортчыларга сәламнәрен җиткерде. Әлеге ярышларда Россиянең һәм Татарстан Республикасының 37 шәһәреннән барысы 113 спортчы катнашты. Башка ярышлардан айырмалы буларак спортчылар микро, мини, юниор карт машиналарында узышты. Россиядә соңгы елларда карт машиналарында ярышу киң майдан ала бара. Машиналарның яңа төрләре сафка баса. Шунысы бәхәссез, нинди генә машина булса да, пилот старттан финишка исән-имин җәрәхәтләнүләрсез килеп җитсен. Ярышларның төп максаты әнә шундый. 5нче этап ярышлары 2 көн дәвам итте. 2нче көнне ябылу тантанасын спортчылар түземсезлек белән көттеләр. Ерак Барнаулдан, Томскидан, Казаннан, Санкт-Петербургтан, Мәскәүдән килгән спортчыларга дипломнар һәм кубоклар тапшырылды. Алар барысы бергә истәлеккә фотога төштеләр. Мы все хотим, чтобы они вас выросли настоящими крепкими гражданами, девочками и мальчиками. Я всех благодарю за участие в нашу судейскую команду, которая работала для вас. Делали все, чтобы вам понравились эти гонки, техническую комиссию, секретариат. Я хочу от вашего имени поблагодарить людей, которые на картодроме, всю команду, твою команду, которые все делали для того, чтобы нам было здесь приятно и комфортно. Огромное всем спасибо. Хочу всем пожелать хорошей дороги домой. Спортчылар соңыннан Саба, без сиңа 2нче елга тагын киләбез дип юлга кузгалдылар. Бүген сезгә җиткерәсе яңалыклар менә шулар иде. Алдагы көннәрдә дә районыбыз тормышында кызыклы вакыйгалар булыр һәм без алар белән сезне киләсе тапшыруларыбызда таныштырырбыз. Иң мөһиме, күк йөзләре тыныч, якты булсын һәм якынлашып килүче республика көне белән сезне. Бүгенгә саубуллашабыз, ялларыгыз күңелле һәм файдалы үтсен.